Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең дөнья студиясендә кунак бар. Ул үзен татар дип санаган һәм татар телен яраткан, татар телен хөрмәт иткән һәр кемгә таныштыр. Ул Казан Федераль университеты профессоры, филология фәннәре докторы Әлфия Шәүкәт кызы Юсупова. Хәерле көн, Әлфия Шәүкәтовна. Хәерле көн. Менә безнең бүген сезнең белән шушы студияда очрашуыбыз юкка гына түгел. Сез укытучы кеше, зур мәгънәсендә, олы мәгънәсендә укытучы. Һәм инде Устаз буларак үзегез менә бүген инде мәктәпләрдә хезмәт итүче укытучыларга да белем биргән устаз булып торасыз. Бүген көндә менә шу татар теленә мөнәсәбәт, татар теле укытучысы булырга теләгән укучылар, яшьләр күпме? Әйе, дөрес әйттегез. Минем инде хәзер хезмәт тәҗрибәм 30 елдан артык. Хәтта ки ничә студент бездә укыганны да күз аллап бетереп булмый. Очраганда исәнләшәләр, сөйләшәбез, әмма кайсы вакытта, кайсы чорда укыганын анык кына әйтеп булмый, чөнки алар бик күп. Һәм бүгенге көндә дә, Аллага шөкер, безнең милли мәгариф һәм мәдәният югары мәктәбендә татар филологиясе юнәлешендә укучы студентларыбыз бар. Һәр курста, димәк, беренче курстан 5нче курска кадәр 2 төркем укый, бер төркем филология юнәлешендә, татар теле әдәбият, тәрҗемә белеме, татар теле әдәбият, журналистика юнәлешендә белем ала, бер төркем традицион ул педагогик белем бирү төркеме. Монда татар теле әдәбият һәм өстәмә инглиз теле өйрәнә торган төркемнәр бар, татар теле әдәбият, төрек теле өйрәнә торган төркемнәр бар. Һәм инде тагын шунысы куанычлы, безнең республика заказы буенча дип әйтәбез, милли кадрлар әзерләүдә безнең югары мәктәпкә тапшырылган. Һәм монда татар теле әдәбияты бүлегеннән кала тагын математика, физика, биология, тарих, башлангыч мәктәп укытучылары да әзерләнә һәм алар ике телдә белем ала, һәм татарча, һәм русча. Аларның дәресләре төп фәннәрдән, математикадан, тарихтан, педагогикадан дәресләре дә татарча үткәрелә. Шәүкәтовна, менә татар теленә кызыгып, татар теле укытучысы булам дип башка төбәкләрдән килгән яшьләр бармы? Бар, әлбәттә, бигрәк тә безнең Башкортстаннан, Чувашстаннан килгән яшьләребез бар, Оренбург өлкәсеннән, Мариэлдән килгән студентларыбыз бар. Алар инде сез әйткәнчә татар теле укытучысы булырга телим дип киләләр. Мәсәлән, быел беренче курста да Мариэлдән бар, Башкортстаннан бар, Чувашстаннан бар. Чувашстан ел сайын 3-4 студент шунда килеп, безгә килеп укып, киләчәктә инде кайсы берләр әлбәттә Казанда кала, кайберләре үзләренең туган якларына кайтып, татар теле әдәбият укытучысы булып эшлиләр. Менә магистратурада укучылар үзебезнең Татарстанныкылар гынамы? Безнең югары мәктәптә 2 магистратура программасы бар. Берсе филологик белем бирә торган татар теле әдәбияты һәм аны укытуның теориясе, технологиялары дип атала. Берсе мәдәният ара багланышларда төрки телләр. Беренче программада нигездә безне тәмамлаган студентлар укый, икенче программа бик популяр. Бу программада безне тәмамлаган студентлар да бар. Университетның башка факультетларын тәмамлаучылар бар. Татарстан вузларыннан килүчеләр бар. Һәм тагын шуны әйтергә кирәк, бу программада Башкортстаннан, Чувашстаннан килеп андагы вузларны тәмамлаган, мәсәлән, Чуваш филологиясын, Башкорт филологиясын тәмамлаган студентлар бар. Хәтта безнең Якутиядан килеп укыган студентыбыз бар иде хәзер Новосибирскида фәнни тикшеренү институтында эшли, Яна Стручкова дигән кызыбыз. Һәм тагын әйтәсем килә, бу программа чит ил студентлары арасында да популяр. Мәсәлән, быел безгә Таҗикстаннан бер егет укырга керде, Үзбәкстаннан бер егет укырга керде, Кытайдан безнең милләттәшләребез 3 бу программада укыйлар, һәм Төркиядән укучы студентыбыз бар. Һәм бу программада безнең танылган, дөньяга танылган дип әйтәбез инде, Япониядән килеп укыган Юта Хисаяма да шушы программаны тәмамлады. Соңгы көннәрдә аның турында информация бик күп булды. Токиода татар теле укыта башлады. Ул менә шушы программаны тәмамлап китте. Димәк, менә бу программада башка милләт вәкилләре дә укый дигән сүз. Әйе, башка милләт вәкилләре дә укый. Һәм әлбәттә бу программада дәресләр татарча, русча алып барыла, төрек теле бар, зур күләмдә төрекчә өйрәнәләр. Һәм дәресләр нигездә төрки телләр белән чагыштырма планда. Һәр студентның үзенең аерым алган, сайлап алган төрки теле була. Ул, мәсәлән, лексиканы, морфологияны өйрәнгәндә татар теле лексикасы белән шушы төрки телне чагылдыра. Шуңа күрә чагыштыра. Шуңа күрә бу студентларга татар теле белүдә мәҗбүри. Алар үзлекләреннән дә өйрәнәләр, курслар булганда курсларга да йөриләр, һәм татар теле белән кызыксынып, татар телендә өйрәнеп китәләр. Димәк, бу башка милләтләргә тагын өстәмә бер тел буларак туган телебезне дә өйрәтү мөмкинлеген ача торган программа.
Әлфишокотына безнең бит менә соңгы 1-2 елда Каюм Насыр исемендәге институтлар ачылды. Ул регионнарда, мин белән Бишкекта, менә Ульяндә бар, Петербургта бар. Гомумән менә бүгенге көндә аларның соннары ничек һәм аларда менә кызыксыну бармы төбәкләрдә, укучылары бармы аларның? Бу бик кызыклы проект. Бу проектны эшләгәндә без дөнья күләмендә танылган менә шушы тел пропагандалау, тел таныту институтларының тәҗрибәсенә таяндык. Мәгълүм булганча, дөньяда, мәсәлән, Кытай телен өйрәтә торган Конфуций институты бар. Мәсәлән, немец телен өйрәтә торган Гёте институты бар. Төрек телен өйрәтә торган Юнус Әмре институты бар. Һәм бездә шушы институтлар үрнәгендә татар телен өйрәтә торган институт төзергә теләдек. Һәм үзебезнең теләкләребезне дәүләт программасы язылган вакытта шунда бирдек. Һәм 13 елда кабул ителгән программа әлеге проектны үз эченә кертте. Һәм шушы 14 елдан башлап без үзебезнең Каюм Насыр институтының үзәкләрен төрле шәһәрләрдә ача башладык. Иң беренче ачылган үзәк ул Мәскәүдә булды. Мәскәүдә 1186 санлы татар этнокомпонентлы мәктәптә урнашкан. Һәм чит илдә ачылган төбәк ул Астанада, хәзер Нурсултан, Гумилев исемендәге Евразия милли университетында булды. Шуннан соң безнең үзәкләр Санкт-Петербургта, сез әйткәнчә, Ульяновскида, Уфада, Екатеринбургта, Бишкекта, барлыгы бүгенге көндә 10 төбәктә 10 үзәк эшли. Бу үзәкләрнең эше иң төп эшләре аларның димәк татар телен, татар мәдәниятен, татар әдәбиятын пропагандалау. Чит төбәкләрдә вакытта без инде кай вакытта рус телендә кертәбез, әмма нигездә татар мәдәнияте буенча эш алып баралар. Төбәкләрдә татар теле белән, мәдәният белән кызыксыну зур, һәм бу институтның үзәкләре һәр даим шушы эшчәнлекләрен яктыртып баралар, һәм аларның эшчәнлегенә караганда бик күп татар теленә багышланган, татар мәдәниятенә багышланган чаралар үткәрелә. Менә күптән түгел генә һәр үзәк татарча диктант акциясендә бик актив катнашты. Моннан кала татар теле курслары үткәрелә. Хәтта быел үзәкләрдән яздылар, офлайн үткәрү мөмкинлеге юк, шуңа күрә без онлайн татар теле курслары үткәрәбез дип яздылар. Бишкекта да сез әйткәнчә бик актив эшли. Бишкекнеке менә мин бик нык таныш Бишкектагыларның эше белән, чөнки алар безгә киләләр. Балалар татарча мат итеп сөйлиләр, менә мин аларның эшләреннән бик канәгать дип әйтер идем. Ул башта бездә Бишкекта рус университетта иде. Тегел хәзер хәтерләмим. Ельцин исемендәге университетта иде. Менә инде асыл бала үзәге ачылгач, бу үзәк тә асыл бала үзәгенә күчте, һәм анда Нурия Салимовна бик актив эш алып бара. Бик актив эшлиләр. Мин дә күреп торам, безгә дә җибәреп торалар. Балалар бик теләп, балалар гына түгел, олылар да бик теләп йөриләр бу үзәккә. Татар телен камилләштерәләр һәм төрле татарча чаралар үткәрәләр. Менә аларның төп эшенә сездән гыйбрәт булырга тиеш. Алар татар телен өйрәтүме, яисә безнең бөтен татар кагылышы, бөтен мирасыбызны барлап халыкка җиткерүме? Минемчә, алар татар теле өйрәтү белән генә шикләнмәскә тиешләр. Алар татар мәдәниятен, татарны таныту, татарны танытырга тиеш шушы чит төбәкләрдә. Һәм алар шуның белән шөгыльләнәләр. Татар теле курслары да бар әйткәнемчә, әмма төп эшләре татарны таныту. Фишокотына менә әйтәләр бит инде, әгәр дә тел бетә икән, милләт бетә диләр. Менә сезнең фикерегез бу турыда ничек? Безнең милләтебезнең киләчәген ничек бәялисез сез? Сез бит укытучы кеше, татар теле укытучысыз. Беләсез, бүгенге көнгә караганда, мәсәлән, без андый пессимистик карашта түгел. Чөнки без ел сайын 60-70 белгечне татар теле әдәбияты белгечен чыгарабыз. Әлбәттә, әйтәләр, бөтен дөнья 7 миллион татарга 60-70 белгеч кенә җитми дип. Әмма ләкин бар бит ул бүген. Бүгенге көндә күпме милләт 1-2 белгечен дә чыгара алмый. Һәм менә шушы белгечләр, алар бер кайчан да югалып калмыйлар. Мин бүгенге көндә татар филологиясе дипломлы кешенең эшсез йөргәнен күргәнем юк. Аллага шөкер. Мәсәлән, әле берничә көн элек кенә былтыр тәмамлаган бер студент белән сөйләштем. Әйтәм, ничек урнаштыгызмы? Әлфия Шәүкәтовна, урнаштык, һәм 90% төркемебез мәктәпләрдә татар теле укыта диде. Алар татар теле, инглиз теле тәмамлаганнар, инглиз теле дә укыта алалар. Ләкин бу да шатландыра торган дәлил, бүгенге көндә дә алар эшсез түгел. Без бар
барыбыз да беләбез бүгенге көндә татар теленең хәлен мәктәптә. Әйе. Элекке ул бик әйбәт иде. Әмма 17нче елдан соң әз генә бит инде сәясәт үзгәрде, татар тел дәресләре кимеде. Әмма шуңа да карамастан мәктәпкә урнашалар, газета, журнал редакцияларына урнашалар, мәгариф учреждениеларына, мәдәният оешмаларына урнашалар һәм югалып калмыйлар. Шунсы куандыра һәм киләчәктә дә без булырбыз дип уйлыйм. Менә сез моннан 35-30 ел элек шушы татар теле фәнен үзегезгә һөнәр итеп сайлаганга үкенмисезме? Һич тә үкенмим. Әлбәттә, мин сайлаганда без бит инде бер чир татар теленә мөнәсәбәт нинди икәнен без беләбез, әйме? Мен хәтта әйттеләр, син нәрсә, нишләп анда барасың? Башка институт, башка факультетка, башка институтка керү мөмкинлегең бар. Татар теле бүген юк диделәр. Әмма ләкин ышаныч шул кадәр көчле иде. Һәм Аллага шөкер, мин укып бетерүгә, мин 88нче елда университетны тәмамладым. 89нчы елда Казан университетында татар филологиясе, тарихы, көнчыгыш телләр факультеты ачылды. Факультет булып. Без укыганда бүлек иде ул филологиядә. Хәзер менә инде без зур югары мәктәп булып исәпләнәбез. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Әлфия Шәүкәтовна, сез изгеш белән шөгыльләнәсез. Ул инде булган белемне башкаларга бирү, ул зур, ничек дип әйтим икән, менә изге эш дип санала. Эшегездә уңышлар телибез. Рәхмәт. Сез укыткан укучыларыгыз хәзер инде үзләре укытучылар сезгә килеп, әллә каян дәшеп кенә китсәләр дә укытучы нәрсә кирәк инде? Әйе, укытучының күңеле шуның белән була инде. Әйе. Менә сезне һәрвакыт хөрмәтләсеннәр, яратсыннар, эшегездә уңышлар, сәламәтлек, булганның бәрәкәте булып, озын-узак яшәгез, эшләгез, уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Казан Федераль университеты профессоры, филология фәннәре докторы Әлфия Шәүкәт кызы Йосыпова катнашты. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.